Бүгінгі күнде ауыл хужалығы жетіштіру комплексы өсішінде хужалық итінің кіші түрлері әһәмиятлі орын билей. Келешекте ауылларының тұтырықлы үсуі нәқміне крестьян фермер хужалықларының ғаилә фермаларының нәтижелі эшләвенә бәйле. Инде бір неше ел дәвамында Буа районында әлеге юнәлештә даими эшчәнлек алып барыла. Шушы көннәрдә Буа районының Исәк авылында кыршылык фермасы ачылды. Буа районында бардыр бір ауыл Исәк диләр, жырлағанда көйішін тауықлары жырлай диләр. 10 мең башқа исәпләнгән кышчылык фермасының әле ачылып кына килгән мәле, шуңа да кышлар түгел, фермер Илдар Гыймалов яңа төр эшен кили. Бүгенге көндә минем хәзеремдә күркәсе тавыгы 1000 баш. Әле теге ашыган вакытка әзгә теге кирип караучы булса да күз тимәсен дип, шуңа күрә теге саклану чаралары да бар. Исәк халкы авылның соңгы еллардагы үзгәрешләренә сөенеп туя алмый. Ферма төзеләчәген белгәч, тагын да җанланып китте тормыш. Авылыбызда бик зур тантана. Әле менә 2021 елның башында без балалар мәйданчыгы ачылу белән шул хәтле шатланып, горурланган булсак, ярты елда узмады, менә тагын бик зур әһәмияткә ия бер объект барлыкка килде. Бисмилла дип башланган эшнең ахыры хәерле була. Ерактан ук мәчет балкып торган иманлы авылда бигрәк тә. Былтыр 7 грант аттык. Быел тагын пока 14 грант әзерлейбез. Шуларның грантларының арасындан, менә бу Илдар абыйның фермасы, тавыклар фермасы дип әйтегәндә, елына 10 мең баш аббара торган ферма була бу. Тантанага кайткан кунаклар да авылның үткәне дә бай, бүгенгесе дә үрнәк алырлык, киләчәге дә өметле дип үз кичерешләрен уртаклашты. Бу авылның үзенең тарихлары, төрле язмышлары бик кызыклы. Халык телендә бер сыерчык яз китерми дигән фәлсәфи фикер яши. Ләкин Ислам Әхмәтҗанов мәкальләрнең дә искәрмә очраклары булуын аңлатты. Кайчагында халык сөйләменә, халык мәкаліне дә төзәтмә кертмичә булмыйдыр. Китерә ялгыз сыерчык та язны. Аның тел төбе аңлашыла. Бер үзе яз китерүче кыш дип ул Исәк авылының киләчәге өчен җан атып йөрүче Якташлар җәмгыяте президенты Ирек Мөнир улын атый. Авылның кимегәнен, биткәнен карап торасы килми, чөнки монда безнең ата-анабыз яшәгән, әби-бабаларыбыз шунда яшәгәннәр. Һәм инде менә кулдан килгән эшне авыл файдасына эшләмәсәң, ничектер дөрес булмас, ниндидер авылга бер хыянат булыр шикелле. Шуңа күрә минем бөтен теләгем хәзер авылда төрле яңа формалар белән тормышны яңарту. Һәр башланган эшкә теләктәшлек белдерүче, ярдәм кулы сузучы булганда эшләве дә, яшәве дә рәхәт. Татарстан кышчылык сәнәгате генераль директоры булып эшләгән Марс Алиев белгеч буларак фермерга киңәшләр бирде. Башлап җибәрдек республикада күркәйтен. Үз төбәгендә кышчылык фермасы ачылу шатлыгын уртаклашырга кайткан Раил Зияддинов Исәктә агроном булып эшләгән. Суда булыр, эшедә булыр, сезгә исәнлек саулык хәбәр. Исәк халкына бер тагын теләгем. Давай бергәләп поддержим. Гыймаловлар гаиләсе фермерлык эшчәнлеген 2012 елда башлап җибәрә. 1 миллион сум суда алып 500 дәнә күркә үстерә башлый. Бу кыш ите беренчедән диетик ит буларак алдырса, керем ягыннан да калышмый. Менә бу күркәнең авырлыгы 12 килограмм тирәсе. Дөрес тәрбияләп ашатсаң, 20 килограммга кадәр җитәргә мөмкин дип сөйләде цех буенча экскурсия оештырган Илдар Гыймалов. Аллаһ шөкер, бүгенге көндә клиентларыбыз бар, итебез тәмле, безнең хәләл ит. Районда барлыгы 97 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Үз эшләрен булдыручыларга республикада төрле программалар эшләп килә, субсидияләр алу мөмкинлеге каралган. Исәк авылында төзелгән ферма яңа эш башларга теләүчеләр өчен зур этәргеч. Авыл халкы да бик моны өмет белән карап күтәреп алдылар, барысы да хуплыйлар, кулларына килгәнчә ярдәм итәләр. Дәүләт тиктирмәй. Менә безнең хәзер яңа клуб
клубның проект ясалына, Алла берсе икенче елга яңа клубыбыз да булыр, яңа ФАП булыр, яңа сельсовет булыр. Аннарсын су кертү эшләре дә яңартыла, трубаларын алыштырырга дип бирәбез. Шулай ук проект ясала. Быел авылга килә торган асфальт юлында ремонтларга тиешләр. Менә шундый эшләр эшләнгәндә біз битараф булып карап торсак, ярар эшләсеннәр, бер нәрсә килеп чыгар дип көтеп торырга жан түзмәй. Шуңа инде без bu işlerini başkarabız. Мөршидә Җиһан, Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан.